إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән иксез-чиксез нигъмәтләрне биреп, ризыклар биреп, тәрбия кылып торучы Аллаһ Раббыбызга тиңе булмаган, чиге булмаган хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля җәмәгать Коръәндә дөнья хакында мисал китерә. Бер генә мәртәбә түгел. Бик күп урыннарда дөнья хакында фикер йөртергә кушып, үзенең шәхси мисалларын китергән. Вадриб ләһум мәсәләл хаяти дөнья, мәсәлән. Син аларга дөнья хакында ди мисал китер ди. Кәмәин әнзәлнәһу минәс сәмаи. Ул ди Аллаһ Тәгалә күктән суны төшерде ди җиргә. Һәм менә шушы күктән төшкән яңгыр суы белән җир йөзендә яшеллек чыга, үләннәр чыга, үсемлекләр чыга. Чәчәкләр, җиләк-җимешләр, игенлекләр, басудагы арпалар, бодайлар, борчаклар һәм башка үсемлекләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, мисал китереп әйтте. Вадриб ләһум мәсәләл хаяти дөнья. Кәмә ин әнзәлнәһу минәс сәма Фәхталата бихи нәбәту, нәбәтул ард. Һәм шушы ди, җир йөзендә ди үсеп чыккан, шушы яңгыр суы белән үсеп чыккан үләннәр ди, бер заманны ди, кешеләр ди, аны урып җыябыз хәзер, җиләк-җимешләрне җыярга чыгабыз. Кырларга урырга чыгабыз дип әйтеп әзерләнеп торган вакытта, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Әтәһә әмруна ләйлән әү нәһаран Безнең ди әмеребез килә шул вакытта ди, яки шушы алар хәзер әзерләнеп тора торган җыярга, урырга тора торган Җиләкләрен, җимешләрен, ди, бакчаларын, басуларын, ди, йә яшен суга, ди. Йә җил, ураган җил, ут белән килеп яндырып китә, ди. Яки кырау суга бер мизгел эчендә һәлак итә, ди. Әйтерсең лә, ди, шушы әле генә урырга, җыярга торган шушы печәннәре, шушы җиләк-җимешләре, андагы күзнең явын ала торган, кызыктыра торган чәчәкләр, бөтенесе бер мизгелдә юкка чыга, ди. Менә хәзер җыябыз дип торган вакытта, ди. Фәасбаха, ди, хасыйдан. Юк шикеллегә әйләнде. Кәәннә ләм тәгънә бил әмс. Әле булмаган шикелле, ди, бөтенләй. Менә бу дөньяның тормышы, ди. Кәзәликә нуфассилул аяти ләалләһум ятәфәккәрун. Без шулай иттереп, ди, мисаллар китерәбез, ди, кешенең дөньядагы тормышына, ди. Бәлки, кешеләр, ди, алар, ди, уйлап карарлар, ди, нәрсә өчен алар дөньяда, ди, нәрсәгә ябышып ятканнарын. Җәмәгать, шул ук вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә без дөньядагы барлык булган нигъмәтләрне, ризыкларны адәм баласы өчен бирдек, ди. Ләкин максат нәрсәдә, бу мисалның максаты нәрсәдә? Ташлагыз барысын да, кирәкми ул дигән сүз түгел. Алдана күрмәгез шушы дөнья белән, ди. Ләкин, җәмәгать, менә без җомгага килдек, биш вакыт намаз укыйбыз, садакалар да бирәбез. Без уйлыйбыз, бу безгә кагылмый, без бит инде алданмыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, без бит инде гамәлдә, гыйбадәттә дип. Ләкин, җәмәгать, без дә алданабыз. Без дә алданабыз. Аллаһ Тәгалә ни өчен әйтә? Фәлә тәгурраннакумул хаятуд дөнья. Мөселманнарга әйтә, сезне дөнья тормышы алдый күрмәсен ди. Алдый күрмәсен ди, чөнки дөнья ул алдый торган урын. Җәмәгать, әбиләр белән сөйләшкән вакытта, үземнең әбием белән сөйләшкән вакытта, урыннары җәннәттә булсын. Эй, алдакчы дөнья инде бу, улым, дип әйтә иде. Мин аңламый идем, ник соң ул алдакчы, нәрсә белән алдады соң ул сине дип. Ягъни кеше кешене алдаган шикелле дип алдый дип. Ләкин ул җәмәгать ахирәтеңнең запасын тупларга комачаулый икән ул җәмәгать. Игътибарыңны читкә алып җибәрә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Тәкәсүр сүрәсен укыйбыз, күбебез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлһәкум әлһәкум әт-тәкәсүр". Әлһәкум әт-тәкәсүр. Күбәйтү, малны күбәйтү, дөнья байлыгын күбәйтү, кешегә карап кызыгу, узышу, балаларны балалар белән мактанышу сезне ди максатыгыздан читләштерде ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Алдады ди, ягъни читләштерде, кырыйга җибәрде ди сезнең ди максатыгыздан ди. Әлһәкум дигән сүз шул җәмәгать. Менә максатыбыз Аллаһның ризалыгы. Ә безне менә монда төрле яктан тоткарлыйлар. Менә мәсәлән, җәмәгать Габдулла Тукайның бер шигыре бар. Бала дәрес әзерләп утыра. Өстәл өстендә, өстәл янында, янында тәрәзә, тәрәзәдән кояш төшә. Шундый матур иттереп инде ул шигырен яза җәмәгать. Урыны җәннәттә булсын. Аны кояш уйнарга чакыра баланы. Бу баланың максаты дәрес. Өй эшен биргәннәр, сабагын укый, яза. Янында китаплары, дәфтәрләре чумган. Ләкин шушы вакытта аны кояш чакыра. Әйдә чык уйнарга ди. Ләкин бала әйтә, юк, кояш, ди, сабыр ит, ди, уйнасам, дәресем кала, ди. Кояшның сүзенә игътибар итми. Аннары соң аны җәмәгать икенче берәү чакыра. Кем икәнлеген беләсез, җәмәгать, әгәр укыган булсагыз. Сандугач чакыра, шундый матур сайрый. Әйдә, ди, урамда, ди, шундый кызык, ди, күңелле, ди. Чык, ди, уйнарга, ди. Сандугачка да әйтә, уйнасам, дәресем кала, ди, сабыр ит, ди. Чакра тәрәз янында гына үсә торган менә алмасы төшәм, төшәм дип. тора торган алмагач, ягъни кызарып пешкән шундый матур, сусыл алмалар белән авыраеп тора торган алмагач чакыра. Әйдә, бала, ди, уйнарга чык, ди. Алмагачка да әйтә, уйнасам дәресем кала, ди. Күпме, җәмәгать, бу Габдулла Тукайның шигырендә күпме дәрес Коръәнгә нигезләнә. Безне алдый хатыннар да, балалар да, машина да, акча да, өйләр дә, ягъни шушыларга игътибарыңны биреп, төп максатыңны онытма, ди. Һәм бер заманны Габдулла Тукай әйтә, бөтен эшен, ди, эшләп бетерде, ди, өй эшләрен эшләп бетерде, ди. Китап дәфтәрләрен әле җыеп куйды, ди, әле ыргытып калдырды дими. Китап дәфтәрләрен бер урынга җыеп куйды да, ди, Әйдәгез, кем минем белән уйный, дип әйтеп, ди, шушы вакытта анырга бик матур сандугачы да сайрый, шушы вакытта кызарып пешкән алмасын да бүләк итә һәм елмаеп кояшы да карый. Менә, җәмәгать, мөэмин мөселманның тормышы шушылай булырга тиешле. Максатын онытмаска. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне максатыгызны оныттырмасын дип. Дөнья байлыгы, зиннәте, матурлыгы ди. Аллаһ Тәгалә аятьтә әйтә, шушы җир өстендәге ди, бөтен байлык шушы үсә торган нигъмәтләр турында бая әйткәнчә. Вә ахазатил арду зухруфаха вә зәйянат. Хатын-кыз бизәнгән шикелле матур иттереп җир өсте бизәнде ди. Һәм кешеләр кызыгалар. Шушы матурга, шушы бизәккә һәм шушыларны җыябыз дип торган вакытта аларны кырау суга ди. Менә бу җәмәгать безнең тормышыбызның, дөньябызның бетүен аңлата Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы мисалда. Кинәт кенә бетә. Кайбер кешеләр үләргә ята торган кешеләр белән сөйләшәсең, җәмәгать, үлем түшәгендә. Бөтен нәрсәсе бар, бөтен нәрсәсе җитеш, ләкин әйтә, менә шуны эшләп бетерә алмадым, ди. Менә шушыны җиренә җиткерә алмадым, ди. Йә аның баласына булышып бетмәгән ул, йә нәрсәнедер салып төзеп бетермәгән, йә нәрсәдер ул эшләп бетермәгән. Менә җәмәгать шушылай, шушы вакытта, ди, үлем фәрештәсе килеп, ди, алып китә, ди, сезне. Алдана күрмәгез, ди. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә күпме урында әйтә. Үлем фәрештәсе килгәч, кешеләр ничек дип ялыналар? Эй Раббым! Эй Раббым! Калдыр мине әз генә дөньяга, дөньяда, бер генә сәгатькә. Бер генә көнгә. Аллаһ Тәгалә ничек дип җавап бирә? Вәлән юәххираллаһу нәфсән иза җаа әҗәлүһа. Әгәр вакытың җитте икән, бернинди отсрочка юк ди. Җәмәгать, без бик күп урысча әйткәндә упущениелар, бик күп әйберләр ясыйбыз, җәмәгать. Күз алдына китерер өчен, әгәр дә үлем фәрештәсе килде хәзер яныбызга. Күз алдына китерик. Бу, бу мисал, бу мисал. Бу үземнең мисал. Үлем фәрештәсе килде. Көннәрдән бер көнне кич белән. Һәм әйтә, җаныңны алырга килдем, ди. Һәм без әзер түгел. Куркабыз. Мин бит әле әзер түгел. Шушы вакытта әйтә, ярар, сиңа әзер булыр өчен күпме вакыт кирәк? Бер атна җитәме? Бер атна. Бер атна вакыт сорагач, ярар, бер атнадан икенче атнада шушы ук көнне, шушы сәгатьтә киләм, дип әйтеп китә, гарантия биреп. Ләкин инде бүтән әзерләнә алмыйсың. Китеп барды. Хәзер нәрсә дип уйлар идек, җәмәгать? Нәрсәләрне күз алдына китерер идек, нәрсәләр эшли алыйк? Өемнең бер бүлмәсендә ремонт ясап бетмәгән, шушыны ясап бетерим инде бер атна эчендә дип әйтеп әйтер идекме? Менә шушындый матур кием күргән идем, шушы киемне барып алыйм әле дияр идекме? Юк, җәмәгать. Тамагыңнан аш үтми башлаячак хәзер. Икенче атнаны хәзер син көтәсең. Килеп җитә бер атнадан. Бер атна вакыт бирде. Бөтен байлыгыңны җыеп, җәмәгать, ничек кирәк алай акча җыя башлап, хаҗга китмәс идең микән, җәмәгать? Үлсәм, шушында изге урында үләргә насыйп булсын дип әйтеп. Бу безнең җәмәгать күбебезнең хаҗ кылу мәсьәләсе аннары, аннары әле вакыт җитмәгән. Күбебезнең җәмәгать хаҗга барырлык акчалары да бар. Бар җәмәгать. Квартиралары да бар. Машиналары да бар. Миллионлаган тора торган машиналар да, машиналы кешеләр бар. Акчалары бар җәмәгать. Хаҗга бару хакында уйламыйлар. Аллаһ Тәгаләнең фарызы, валиллаһи алән-наси хиҗҗул бәйти мән истатага иләйһи сәбиля. Аллаһ Тәгалә әйтә, хаҗ кылырга ди ашыгыгыз. Хаҗ кылу фарыз ди. Кешеләргә әйтә, кемнең мөмкинчелеге бар, исәнлеге бар, саулык, сәламәтлеге бар, Ләкин болар булмаса, кешенең шушындый кайнар нияте булырга тиешле, көн саен хаҗга барырга дигән. Яшерен әйбер түгел, җәмәгать. Аннары диябез, гел аннары. Әле булыр безнең вакытыбыз аннары дип. Вакыт бар әле дип уйлыйбыз, җәмәгать. Һәм менә шушы бер атна эчендә үлем фәрештәсе бер атнадан киләм дип әйткән кеше, шуны ишеткән кеше, биш вакыт намазны мәчеттә укыр иде. Уразаларны хәзер көн аралаш тотар иде, Давыд алейһиссәламнеке шикелле. Көн саен садака бирер иде. Кулыннан мусхаф, Коръән төшмәс иде. Көн саен дәресләргә барыр, барыр иде. Зикер, тәсбихта бер туктаусыз булыр иде. Чөнки җәмәгать шушы атна эчендә мөмкин кадәр запасыңны туплап өлгерергә кирәк. Ә без беләбезме, кайчан безгә үлем килгәнлеген? Бер яктан ул җәмәгать яхшы, икенче яктан без бит алданырга тиешле түгелбез. Аллаһ Тәгалә шуның өчен әйтә, "Фәлә тагурраннакумул хаятуд дөнья". Дөньяның тормышы сезне алдый күрмәсен ди. Гали ибн Әби Талибтан риваять кылына, пәйгамбәребезнең киявеннән, Алидән, радияллаһу анһу. Дөньяга әйтә, мин ди, сине ди, дөньяга әйтә, мин сине талак әйттем ди мин сиңа. Өч тапкыр талак әйттем мин сиңа ди. Хатынга, мәсәлән, ир хатынын аерырга теләсә, өч тапкыр талак әйтсә, өч тапкыр, ягъни үзенең тәртибе бар, өч тапкыр рәттән түгел, өч тапкыр аерылганнан соң җәмәгать кире кайтарып ала алмый. Кире кайтарып ала алмаслык талак бирдем мин сиңа, ди, дөньяга әйтә. Дөнья сине ташлагынчыга хәтле аның үзен ташлавың хәерлерәк. Ягъни ташлау калебең белән җәмәгать. Иллә мәгәр дөньядагы байлыкны, нигъмәтләрне ахирәт өчен әзерләнер өчен генә кулланырга. Ә дөнья тормышыбыз безнең җәмәгать шундый кыска, күз ачып йомган арада узып китә торган. Әле без һаман уйлыйбыз. Менә һәрбер кеше үзенең яшен искә төшерә дә, әле мин фәлән хәтле яшәргә тиеш тагы дип уйлый. Кыямәт көнендә Аллаһ субханаһу ва тааля кешеләрдән сорый: "Калә кам лабистум фил арди адада синин?" Сез дөньяда вакытта күпме яшәдегез дип сорый. Дөньяда вакытта ел исәбе буенча ничә ел яшәдегез дип сорагач, тегеләр җавап биреп әйтәләр, җәмәгать, Калу лабисна яумән әү бәгъда яум. Без бер көн дөньяда тордык. Яки көннең бер өлешен тордык дип әйтерләр. Җәмәгать бөтенесе шулай дип әйтә. Йокыдан торганнары да әйткән шушылай. Үлеп торганнары да, мәсәлән, Гузәйр алейһиссәлам үлеп торганнан соң да шулай дип әйтә. Тау куышында 300 ел буе йоклаган егетләр дә йокыларыннан 300 елдан соң уянгач, Явыз патшадан качып кергән булганнар тау куышына. Тотып үтермәсеннәр дип. Диннәре өчен. 300 ел йоклаганнар. Кәһф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә. 300 елдан соң уяналар да бер-берләренә сорау бирәләр. Каля каилун минһум кәм ләбистум? Аларның берсе әйтте дип, күпме йокладыгыз? Әйткәннәр, нәкъ шулай, җәмәгать, 300 елдан соң бер көн йоклаганбыздыр инде яки көннең бер өлешен йоклаганбыздыр дип әйткәннәр. Гозәйр алейһиссәламны Аллаһ Тәгалә бер шәһәрдә мәетләр белән тулы булган шәһәрдә җанын алган Гозәйр алейһиссәламны. Ничек боларны Аллаһ Тәгалә терелтеп бетерер икән дип сорагач, 100 ел үлеп ята, бөтенләй үлә, йоклап түгел, үлә. 100 елдан соң терелттем, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә сорый. Күпме йокладың? Тагын шул җавап. Ләбисту яумен әу бәгъда яум. Бер көн йокладым яки көннең бер өлешен йокладым дип әйткән. Җәмәгать кабердәге кешегә дә Йоклаган кешегә дә, үзегез беләсез, йоклаган вакытта ничек тиз вакыт уза. Мәсәлән, биш кенә минутка ятып алыйм әле дип ятасың да, бер биш сәгать. Вакытын сизмисең дә син аны. Нәкъ шулай җәмәгать безнең дөньядагы тормышыбыз да, кабердәге тормышыбыз да, йоклаганнарның да бөтенесе бер мизгел. Шуңа күрә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә әйтә Коръәндә, шушы мисалны китергәннән соң, ләгалләһум йәтәфәккәрун ди. Менә Коръәннең җәмәгать гыйбрәте, мисалы, дәресе, уйлап карарлар ди. Шаять ки, бәлки уйлап карарлар ди Аллаһ Тәгалә әйтә шушы дөнья хакында. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы Ганимәт иттереп бирелгән, ягъни нигъмәт, бүләк иттереп бирелгән менә бүгенгесе көндә безнең бүләгебез бар, ул Аллаһ Тәгалә биргән көн. Менә шушы көн Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып, зикер тәсбихлар белән, пәйгамбәребезгә салаватлар әйтеп, Коръән укып, изге гамәлләрне кылып, уразаларда булып, төнге намазларда булып, Җәмә الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Пәйгамбәребез җәмәгать саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хадисендә тагын бер кыска гына мисал китерә. Бу дөнья ди ахирәт белән чагыштырганда нәрсә ул ди? Иллә мәгәр бер мисалдагы кебек кенә ди. Берегез ди, үзенең бармагын ди, диңгезгә ди тыксын ди. Диңгезгә ди чумырсын ди, бармак кына, бармак. Һәм шуннан соң ди алсын ди, диңгездән. Һәм ди шушы бармагына карасын ди. Шушы бармагына ди күпме су ияреп чыга ди. Дөнья белән ахирәтнең, ди, мисалы шул, ди. Җәмәгать, ул бармак юешләнә, бетте. Һәм аннары кибә. Диңгез һәм океан ул ахирәт. Ә безнең дөньядагы тормышыбыз ул менә шул, җәмәгать. Күпме генә булса да. Пәйгамбәрләр күп яшәгәннәр. Нух пәйгамбәр, Адәм алейһиссәлам озын гомерле булганнар. Алар да бүгенгесе көндә юк. Безгә хәтле күп цивилизацияле, мәсәлән, Салих пәйгамбәрнең кавеме Сәмуд, Һуд пәйгамбәрнең кавеме Гад, шундый җәмәгать югары цивилизациядә булганнар. Менә без хәзер үзебезне уйлыйбыз, цивилизацияле халык шундый хәзер техника алга киткән, шушындый әллә нинди нанотехнологияләр әллә нәрсәләр гел чыгып тора. Элек, җәмәгать, ул цивилизацияләр булган. Раскопкалар вакытында чыгаралар, җәмәгать, комнар астыннан аларның нинди дәрәҗәдә цивилизацияләр алга киткән халыкларның шәһәрләрен ком астында калган. Андагы архитектураны күрсәгез, андагы осталыкны хәзер алай ясый алмыйлар. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларны ди, һәлак иттем ди, шушы динсезлекләре өчен ди, авыр җәза белән ди, җәзаладым мин аларны ди. Һәм алар булмаган кебек юкка чыкканнар, тора торган өйләре генә калган. Я җил белән һәлак иткән Аллаһ Тәгалә, я тавыш белән. Я су белән һәлак иткән, я башка җәзалар белән. Берсе дә юк җир өстендә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә шушы тормышыбызны бәрәкәтле кылсын өчен, иллә мәгәр безне коткара торган, безне уңышка ирештерә торган әйбер, ул иллә мәгәр гыйбадәт, ул, ул иллә мәгәр дин, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсыну, тыйганнарыннан тыелу. Шуннан башка, җәмәгать, безнең тормышыбызның бер мәгънәсе дә юк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы укылган аятләрдән, китерелгән хадисләрдән гыйбрәт алып, иманнарыбызны куәтләсә иде. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.